Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam ediyoruz. 22. bit 13. ders. Bitin ortağından. Feteemmel huna eyyuhel ahul muvaffak. Uylap kara. Oşunda tey. Ey tevfikli kardeşim. Eyyuhel ahul muvaffak. Emran fi gayetil ehemiyye. Ehemiyettin siginde bulgan iş turanında uylap karatay. Yeteallaku bid dua. Dua menen beyli. وهو يدلنا دلالة واضحة على مكانة الدعاء العظيمة في الدين. Бұл ішті бізге дұғаның нетекілім mühim іш болғанын көрсәтті. Динді нетекілім оның дәрежесі олы, бүйік болған көрсәтті. Ашылар турасында ойлап қара. Әд-дуа бидайятуху шуурул қалб бихтияджихи лилля. Дұғаның башы тей. Ул безнең йөрәгебезнең хисе Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ булуында. Вафтиқарихи там иля Аллаһ. Һәм Аллаһ Тәгаләгә фәқир, ягъни мохтаҗ булуында. Безнең йөрәктең. Мана ошны мәне аңлаһа, егет. Димәк, кешенең дуаһы башланып китә, ошы тойгынан. Ва лихаза мин асбаби кабули дуа худурул қалб. Шуга тей дуаның кабул булу сәбәпләренең береһе ул безнең йөрәктең хозуры. Хозур ул, кардашлар, ул присутствие. Мана нәкъ ошо вакытта ошонда булуы, кайдалыр теге ситтә йөзеп, осып йөрү түгел. Төрле университеттарда, мәктәптәрдә худур дигән нәмә бар бит инде. Теге билдәләйҙәр, кем килде, кем килмәне. Худур дип атала, исемлек була. Шулай ук әлеге вакытта һин дуа кылганда һинең йөрәгең бында микән, әллә түгелме, әллә икенсе ниндидер нәмә турасында уйлай, теге була бит инде кай вакыт кешеләр ошай теге дуа кылган һымак кулларын куялар да, ләкин йөрәктәре әлеге вакытта уларның Аллаһ Тәгалә менән түгел, юнәлмәгән уларның йөрәктәре Аллаһ Тәгаләгә. Ибет, был еш була. Нисектер теге ғөрф-ғадәт буенча, әйдә дуа кылайык, әйдә кулларды күтәрделәр, ләкин йөрәге кайда? Аллаһ Тәгалә генә белә. Әлеге вакытта бында түгел. Ан якуна калбул инсан хадиран муқбилан ала Аллаһ. Кешенең йөрәге тей ошында булырга тиеш. Аллаһ Тәгалән хадир, хузур, муқбилан, юнәлгән булырга тиеш Аллаһ Тәгаләгә. Кама джаа фил хадиси сахих, килгән көсле хадистә, анна набийна саллаллаху алейхи ва саллям кал, безнең пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, артабан моны мөһим һүзләр килә, кардашлар. Уд'уллаһа ва антум муқинуна бил иҗаба. Дуа кылыгыз һәм шул вакытта һез Аллаһ Тәгаләнең җавабында шикләнмәгез. Булмаһын һезнең бернинди дә шигегез. Аллаһ Тәгалә бәлки җавап бирмәс дигән. Ва аламу анна Аллаһа ла ястаҗибу дуа қалбин ләһин. Һәм белегез, Аллаһ Тәгалә җавап бирмәй шундый дуага ниндей теге ситкә әүрәгән йөрәктән сыккан. Ситкә нимәгәлер әүрәгән, башка нәмә турасында уйлаган йөрәктән сыккан дуага Аллаһ Тәгалә җавап бирмәй дигән. Ана әйгенә мисал китердек бит инде. Ысынлап та ул мына нисек инде кеше, мәсәлән, кулын күтәрде, теле менән бәлки әмин дигән булалыр, ибет. Эй Аллаһ Тәгалә безгә мәсәлән һаулык бир, безне тура юлга юнәлт, һәм кеше әмин, әмин. Үзе был вакытта ул бөтенләй икенче нәмә турасында уйлай, әллә ышана, әллә ышанмай. Нисек ул мына шундый кешегә зур ниғмәт биреләме ни? Әгәр уның йөрәгендә булмаһа, Аллаһ Тәгалә бирә һораганды, ләкин ихлас күңелдән, ибет. Ниндидер сит нәмәләргә әүрәгән йөрәккә түгел, ихлас күңелдәргә бирә. Ихлас күңелдән сыккан дуага җавап кайтара. Фәд-дуа худуру қалбил инсан. Дуа тей ул хузуру булган йөрәктән сыккан дуа. Вастишаруху ли хаҗатихи иля Аллаһ. Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗ булган ул тоюрга тиеш. Вафтиқараху иля Аллаһ
في مصالحه الدينية والدنيوية. Ул үзенең ихтияжын Алла Тәаләнән башка булдыра алмаслыгын аңларга тиеш бөтә эшләрендә дини дөньяви ва җәми' шу'унихи бөтә эшләрендә. فيكون إقبال من القلب على الله وافتقار وتضرع وإقبال باللسان بالمناجاة. Ошо иқбал Аллаһ Тәаләгә юнәлү кешенең йөрәгенән нимә аша була, кардәшләр? Тадарру, ялбару, үзебезнең лисан, тел менән Аллаһ Тәаләгә өндәшү, мунаҗат, һөйләшү Аллаһ Тәалә менән. Ягъни йөрәктән без ихлас күңел менән һизәбез, без Аллаһ Тәаләгә мохтаҗ, без уга мөрәҗәгать итәбез, без унан һорайбыз. Кыскаһы, йөрәк ислап та дуга менән булырга тиеш. Менә шундый гына дугага Аллаһ Тәалә җавап бирә. ولهذا تلاحظ الفرق بين المضطر وغيره يقول الله جل وعلا. Шугаты менә һин үзең дә күрәң айырманы, фарк, айырма. Авыр хәлгә калган кеше һәм башка кеше араһында. Күз алдыгызга китергез, берәй карап батып бараты, я мәсәлән осак самолет төшеп бара иде, авария булган. Менә шул вакытта кеше нисек дуга кыла, һәм күңеле менән бөтенләй икенче урында булган кешенең дугаһы, ике төрле дуга бит инде. Менә буның турында Алла Тәалә Коръәндә әйткән: «Әммәй юҗибул муттарра иза дааху ва якшифу су». Кем ти ана шундай кыйын хәлдә булган кешегә җавап бирә. Мисал китердек. Иза дааху, әгәр ул Алла Тәаләне сакырха, дуга кылха, ва якшифу су, һәм зыянды, кыйынлыкты алып ташлай. Менә бундагы мисалга игътибар итегез бит. Әл-муттар иза даа, авыр хәлдә булган кеше әгәр дуга кылха, кем уга җавап бирә? Ти Алла Тәалә. Менә юкка гына бу мисал китерелмәгән. Чөнки шундый кешенең дугаһы ысынлап та көчле була, ысынлап та йөрәктән сыга, түгел ниндидер теге ситкә әүрәгән йөрәктән булган дуга һымак. Фәл-муттар калбуху хадир тамаман. Авыр хәлдә булган кешенең йөрәге тулыһынча ошонда, хузур менән, хузурда. Ва хува истиқару ва инкисаруху ва тазаллулуху лилла ашадду минал ахар. Һәм уның теге Алла Тәаләгә ихтияжы, уның һынган хәле, уның тазаллулуху, ягъни кәмһенгән, кәмһетелгән хәле, ибет. Ныграк ти, ашадду минал ахар, икенче кешегә караганда, аллази хува фи юср, кемте еңеллектә яшәп ята, ва фи саа, байлыкта, ниъма, нигъмәттә йөзеп йөри, ва фи рагад, теге тулы тормышта, бернинди дә ихтияжһыз. تجده إذا دعا ربه أنه يحرك لسانه بالدعاء ولكن قلبه لا يكون حاضرا. Bunday кеше үзенең телен кыбырлата дуга менән, ләкин уның теге хузурул калб дигән нәмәһе юк. Йөрәгенең хузуры ошонда булуы юк. Бәйнәмәл муттар таҗиду калбаху хадиран. Авыр хәлдә булган кешенең йөрәге ысынлап та ошонда, хузур менән. Тамаман фи мунаҗатихи, ул үзенең теге һөйләшүендә Аллаһ Тәалә менән тулыһынча була. Ва фи суалихи ва фи тирарихи илаллаһ. Алла Тәаләнән һорай, үзенең теге мескин хәлен, үзенең ихтияжын, хаҗатын белдерә. Ва илхахихи алаллаһ. Һәм ул үтенеп, ныкышып һорай. Кыйын хәлгә эләккән кеше. Ва хусни фиқатихи билләһ. Һәм уның Аллаһ Тәаләгә ышанысы там, камил. Менә шулай. Кыскаһы,
Без нисек дуаны кылырга тиешбез, кардәшләр? Ошондай авыр хәлгә эләккән кеше кеүек. Күз алдыгызга китерегез, әгәр берәй самолет төшүп килһә, Аллаһ һаклаһын, я берәй карап батып бара иде. Мана шул вакытта һез дуагызды нисек кылыр инегез? Мана икенче вакыттарда ла нәкъ ошо тойгы менән, ошо хис менән кылырга тиешсегез. 24-нче биткә килеп җиттек.